Татарстан делегациясы Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылы мәктәбендә 2 көнлек эш сәфәре белән булып кайтты. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары, республика югары уку йортлары вәкилләре Пензадагы хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашты. Урта Әләзән авылының 2нче мәктәбендә татарстанлыларны әнә шулай татар җырлары, милли киемнәр белән каршы алдылар. Биредә бөтен Пенза өлкәсеннән укытучылар җыелды. Алар елдан-ел үзләренең халык традицияларын хөрмәтләп, аларны укучыларга тапшыралар. Татар мәгарифе көннәре кысаларында җирле укытучылар ачык дәресләр үткәрде. Шундый дәресләрнең берсендә балалар яраткан әләзәннәре турында шигырьләр сөйләделәр. Өлкәбездә 4 әләзән, русча диләр, ялузан. Кунаклар мәктәп китапханәсен һәм андагы әдәбият китапларының күплегенә һәм байлыгына игътибар итте. Татарстан мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова китапханә базасында кино карарга тәкъдим итте. Шулай ук ул балаларның татар телендә, рус телендә камил белүләрен билгеләп үтте. Сегодня 19 школ получили комплект учебников. Бүген 19 мәктәп дәреслекләр һәм матур әдәбият белән тулыланды. Без Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Пенза өлкәсе мәгариф министрлыгы арасында имзаланган килешүләр кысаларында ел сайын дәреслекләр һәм әдәбият китаплар белән тәэмин итәбез. Укучыларның туган мәдәниятләрен саклау белән кызыксынуы, әлбәттә, укытучыларның хезмәте. Алар даими рәвештә Татарстан Республикасының һәм Пенза өлкәсенең региональ үсеш институтында даими рәвештә белемнәрен күтәреп торалар. Биредә 3000-нән артык укучы татар халкының гореф-гадәтләрен һәм туган телләрен өйрәнә. Югары белемле 21 укытучы туган тел дәресен укыта. Алар татар телен укыту методлары буенча укытучылар белән мастер-класслар үткәрә. Телне саклап калу минем уйлавымча һәр милләт өчен бик вакытлы һәм әһәмиятле. Укытучының төп бурычы балаларга үз халкы тарихына мәхәббәт тәрбияләү, аларның үзләренә бу тарихның бер өлеше булырга ярдәм итү. Шулпан Әмири, Елизавета Борисова, Анатолий Вольников, Татарстан яңалыклары, Пенза өлкәсе.